Хәерле кеш, хөрмәтле телевизор караучылар. 21 июнь җомга киченә булган атна информацион программасын башлыйбыз. Узган көннәр алып килгән вакыйгалар безнең иҗат төркеме әзерләгән материалларда урын алыр. Алар хакында кыскача. Авыл хуҗалыгының мөһим тармагы терлекчелектә ял юк. Без Туган як җәмгыятенең яңа комплексында булдык. Батыр егет ил күрке махсус хәрби операциядә катнашучы Инар Фазылҗанов чираттагы хәрби ялга кайтты. Тирә-юньдәге чисталык чүпләмәүдән башлана, парк ял итү урыннарындагы тәртипкә игътибар көчәя. Авыл хуҗалыгында ел әйләнәсе табыш бирә торган тармак терлекчелек. Ул авыл хуҗалыгы предприятиеләренең ел дәвамында тотрыклы продукция һәм крем алу чыганагы. Әлеге тармакта елның теләсә кайсы фасылында кызу эш өсте. Бу атнада без җаваплыгы шикләнгән Туган як җәмгыятендә яңа кулланылышка тапшырылган комплексның эшчәнлеге белән танышып кайттык. Яңа терлекчелек комплексы тау өстендә урнашкан. Комплекска менә дигән кил юлы да эшләнгән. Бөтен тирә-юньдә чисталык, моторлык. Тиздән ферма янына утыртылган эшәшәкләр дә күзне иркәләячәк. 500 башка исәпләнгән комплекста җәйнең эссе көне булса да, шибен дә истә юк. Куәтле вентиляторлар эшләп тора. Ферма мөдире Илгиз Галәвиев көн дәвамында биредә һәр эшне контрольдә тота. Комплекска күчү хезмәт шартларын гына җиңеләйтеп калмаган, ул эш күрсәткечләрендә сизелерлек яхшырткан. Иң элек көнлек савым күләме арткан. Монда 350 баш савым сыеры бар. Калган терлекләр әле астагы иске фермада. 180 баш безнең бу астана яңа көтелә йөри. Иске фермада безнең радиони бүлеге бар, яшь бозаулар, шайдан 6 айга кадәр үстерү бозаулар бар, 6 айдан югарылар, үзләр. Иткача бара, анда безнең аткарма группасы бар. Менә шушындагы сыерларга уртача 25 килограмм сөт савып алабыз. Безнең астагы иске фермада вакытта 18-19 литр гына, менә хәзер 25-кә кадәр күтәрелде. Сыерлар илектә, булыда ашыйлар, хәрәкәттә, постоянный мацион. Рационда үзебез әзерләгән синар, силос, печән кушабыз. Аннары концентратларга кергәндә ажмак кушыла. Шрот, 7 килограмм кураж өлеше, тозакор, ремикслар, аларын бөтенсен зоотехник тизеп, кирәкле күләмдә нормада шайтызып бирәләр, шайтып кертәбез. Бүгенге көндә биредә 350 баш савым сыеры бар. Биредә эшләү өчен генә түгел, маллар өчендә бик уңайлы шартлар тудырылган. Ул шартлар чисталыктан башланып китә һәм моторлык белән төгәлләнә. Семинатор булып эшләүче Хөршит Абдуллаев хезмәтен бик зур җаваплылык тоеп башкара. Bir yıl buldu inде монда килеп эшли башлаганыма. 1 ел булып килә. Барга табиб якында да шу Асимли буенча Саба районында эшлим инде фирмада. 5-6 елдан бери. Инде монда шыңарга 1 ел гына килдем. Торуга урын булды. Үй бирде. Мен семья белән хатыным бар. Хатын даярка булып эшли. Шунда өйдә бүтәнсе тәртип, мотор бага. Шулай эшләп барабыз. Комплекста сыерлар 3 тапкыр сауыла. Сыер савучы хатын-кызлар савым төгәлләнгәннән соң һәр җирне чистартып юып чыгаралар. Савым сыерларда мастит булмавында һәршә контрольдә тоталар. Сыер савучы хезмәте җиңелләрдән булмаса да хатын-кызлар сынатмыйлар. Авыр вакытларда бер-берсенә ярдәмгә дә киләләр. Аңлашып эшлибез. Мин сыерларны көтәм, чыгарам инде. Азын эшлеккәч бөтен җирләрне юабыз. Хатыннар сава, мин монда тизән юучы булып тордым. Малларны көтеп чыгару өчен йөри. Икенче смена сәгать 12дә килә инде. Алар тагын шул эш хатын сыер сава, берсе җиштырып инде. Кайтып эшлибез без. Бик күмәк, бик нәрсә эшлибез. Аллага шөкер, сәгать 5нче яртыда сава башладык. 9:20 минутта бетә. Алда көндәге шушы эш белән канәгать. Аллага шөкер, сан-сау бүтәнебезгә татулыгына эшләп йөрибез. 2 смена. Беребез кайта, беребез килә дигәндәй, 12дә кайтабыз, 12дә икенче смена килә. Алар тагы шул 8гә хәтлек савыплар эшләрен шул төгәлләп кайталар. Шәхсән бу җирдә кая да барып көч хезмәт кылырга кирәк.
Шиттен келген Динара Сабирова да сыйыр сауышы ішіне иелешкен, bu якларны да яраткан. Авыл хуҗалыгында кадрлар мәсьәләсенең дә кискен торуын әйтеп үтәргә кирәк. Шиттен килүчеләрне хәзер һәр җирдә күрергә була. Шул ук вакытта авылда яшәүдән һәм эшләүдән тәм табучылар булуы да сөендерә. Нияз һәм Иллаз Маликовлар мәсәлән бер хезмәттән дә курыкмыйлар. Туган як җәмгыятендә әлеге комплекс тиз арада сафка баскан, файдалануга тапшырылган. Хуҗалык җитәкчесе Фәргат Корбангали улы иң элек башка хуҗалыкларда терлekçilik комплекслары белән таныша, исәп-хисап ясый һәм төзелеш башланып китә. Икътисади яктан комплексның отышлы булачагына да ышаныч зур. Аның беренче нәтиҗәләрен дә күрә башлаганнар инде. Бүгенге без монда сагып ятабыз, сыерлар инде барлыгы бүгенгә 350 сыер саула. Тагын безнең 170 ләп сыер кирәк тулы көченә, куәтенә эшләү өчен шу комплексның. Инде элекке фирмана күчкәч, безнең 25% монда сөт артты. Шулай ук менә кеше саннары да монда әзрәк кирәк, хезмәтчеләр әзрәк кирәк. Үзегез беләсез, бүгенгә авыл хуҗалыгында эшләүчеләрне бик табып бетереп булмый. Шушы тәллекләрне без, шушы сөтне сауган булсак, 7 тонна сауыйбыз. Иске фирмада анда 22 кеше эшләсә, монда бүгенгә 12 кеше хезмәт куя. Шуның менә отышлы, сөтләр дә бермә-бер атты 25% кайда. Шулай ук сыерларның сәламәтлеге монда артты. Чөнки сыерлар хәрәкәттә булгач аларның обмен веществ яхшы бара. Ошол да әйбәт. Сондықтан менә без монда хәл менә 2 ай почти була, 2 айга бер сыер гына бракок ясадык. Бу тоже бик мөһим нәрсә. Чөнки Алла Тәгалә бу ягъни комплексын туландыра кирәк. Чөнки үз кодында эшләми. Акча бит ул фирмада. Безнең бөтен эшләгән механизаторларыбыз, басуда эшләгән һәм башка төрле эшләрдә эшләгән кеше фирмага карап тора. Фирмада акча булса, безнең димәк алга таба яшәешебез тиешле дәрәҗә булачак. Алга таба менә әйтәм бит 25% безнең сөт артты. Алла белсә безнең июль август айларында безнең 2 айга 100 баштан артык тана бузалачак. Димәк, ала кергәч, менә безнең 3 тонна ярым сөт артыр дигән фикердә торабыз. Инде ел ахырына без, Алла белсә, инде мөмкинлекләр бар. Әгәр без бөтен мөмкинлекләрне дә үз куәтенә җигәбез икән, без 18 тонна сөт савырбыз дигән фикердә торам. Әгәр шундый 18 тонна сөт саусак, безнең яшәү өчен шартлар тагы да яхшырачак. Әйтәм бит, бу булай гына төзелми инде комплекс, чөнки акча кирәк. Акча юк дип тормадык. Эскавайттык билгеле. Хуҗалыкта терлекчелек алга китсен өчен игенчелек тармагы белән дә ныклап шөгыльләнергә кирәк. Бу көннәрдә хуҗалыкларда терлек азыгы әзерләү тулы куәтенә бара. Игенчелек булмаса, игенчелектә тиешле нәтиҗәләр, тиешле качестволы карма булмаса, терлекчелектә бернинди уңышлар ишеп булмый. Моны без күздә тотып, игенчелекне шушы фермадагы терлекләргә кирәкле булган азыкларны вакытында чәчтек, вакытында менә сала башладык. Инде без 900 тонна якын сена салдык. Бигеле быел әйтерим, люцина бит күбрәк безнең сенажга салына. Быел качествосы күләмендә бик яхшы, узган кар яхшы дип әйтер идем. Быел клевер гына әзрәк, нирәк, башарак состояниесе булды. Мин үлем, узган карыбыз күбрәк карма хәзерли алачакбыз. Җаваплыгы шикләнгән туган як җәмгыяте алга карап хезмәтне алып бара. Фермаларда мул продукция җитештерелә, кырларда пишән, игеннәр өлгереп килә. Биредә җәйнең һәр көненең кадерен белеп эшлиләр. 16 июнь Корбан гаете көне иде. Ул ураза бәйрәменнән соң 70 көн узгач, ел сайын Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә билгеләнә. Корбан сүзе якынаю мәгънәсендә, Аллаһ Тәгаләгә изге гамәлләр белән якынаюны аңлата. Гарәп халкы аны Гыйд әл-Адха дип атый. Адха күрсәтү, ягъни Аллаһка үзебезнең тугрылыгыбызны күрсәтү бәйрәме. Корбан Аллаһка якын булыр өчен кылына торган бер гамәл. Корбан чалып без Раббыбызга якынлыгыбызны тагын бер исбатлый. Бәйрәм көнендә байлар сабасында һәм авыл мәчетләрендә гает намазлар укылды. Аллаһу акбар. Ла илаха илляллаһу акбар.
Иртәнге таң нурлары белән ир-егетләр гает намазына җыела. Районыбызда эшләүче һәр мәчетнең ишекләре ачык иде бу көндә. Мөселманнар бер-берсен котлый, бәйрәм табыннарына чакыра. Гаилә әгъзаларына, туганнарына һәм балаларына бүләкләр өләшәләр. Аллаһ Тәгалә Курбан гаетен бу мөбарәк көндә укыган намазларыбызны, гыйбадәтләрне, гамәлләрне һәм чалган курбаннарыбызны кабул итсен. Күңелләребезгә иман байлыклары биреп, динебезне тормышыбыз рәвешенә әйләндерергә Раббыбыз үзе тауфик бирсен. Без рәхәт яшәү өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган заман вәкилләре, уңайлыклары булган йортларда яшибез, эш тә күп түгел, мал-туар асраучылар да елдан-ел кими. Күп вакытны үзебезгә багышлыйбыз. Ял итәр өчен байлар сабасында паркларда шактый. Җәй көне барысы да халык тавышыннан гөрләп тора. Алдагы сюжет парклардагы вазгыять хакында. Иртәнге якта паркларга чыккач, халык ял итә белә, тик кеше хезмәтен хөрмәт итә белми дигән фикер туа. Ял итүчеләрдән соң калган чүп тирә-юньне бизәми. Көнбагыш каплары, чүбе, балалардан калган чупа-чупс таяклары, йогурт, аеруча сок савытлары адым сайын очрый. Югыйсә якында гына чүп савыты да бар. Бу мәсьәләдә аеруча ата-аналарга балаларны аңлату эшләре алып барырга кирәк. Гаилә паркындагы чисталыкны Саба арена хезмәткәрләре тәэмин итә. Иртә таңнан алар перчатка киеп, чүп пакеты тотып эшкә чыгалар. 2022 елда шушы безнең Сабабызда гаилә паркы ачылды. Ул инде безнең элек булган бик шомлы, ямсыз, зур агачлар үсеп торган күбез хәтерлидер Афганистан паркы бар, шул урында төзелде. Һәм дә 2022 елдан бирле инде без Саба арена хезмәткәрләре Гафел компаниясе белән берлектә шушы паркны тәртиптә тоту буенча эш итәбез, хезмәт күрсәтәбез. Көндәлек безнең хезмәткәрләр чыгып шушында чүп җыялар. Безнең инде иң борчыган мәсьәләләр көндәлек шушында балалар бик күп чүплиләр. Мусор ящиклары булган урыннарда да шул чүпләрне җиргә ташлыйлар. Монда инде шул доширак, энергетик банкалары бик күп җирдә ята. Көндәлек шуларны чистартып торабыз. Шулай ук алар бик күп әйберләрне җимерәләр. Ул качельларны дисеңме, гамакларны җырту дисеңме, баганаларга язу дисеңме, шундый әйберләр бик күп күзәтелә. Чисталык сагында торучылар өчен иң кыены спорт инвентарларына маркер белән язылган цензурасыз сүзләрне бетерү. Төрле химик чаралар белән чистарту да кайвакыт уңышсыз тамамлана. 2-3 яшьлекләр атынучы уен җиһазларында балаларның олы яшьтәгеләре төптән сындырып чыгарган. Күзгә ташланучы, ләкин парктагы камералар төшерә алмаучы тагын бер тәртипсезлек, соңгы вакытта яшүсмер малайлар беседканың япмасын сүтә башлаган. Үзләренә кызык ясап, алар аны шәхси бакчаларга очырта ди вакыйга шаһиде Әмин абый. Шушы беседканың түбәсенә менеп, аның кровлясын җимереп, куптарып, шушы күршеләрнең бакчаларына тотып ату очраклары күренә бик күп. Шул егетләрне без инде камералардан карыйбыз, скоро вычислять итәчәкбез. Моның белән бер рәттән буй җитмәслек баскетбол сеткасында сүтәргә өлгерәләр. Бу урын шулай ук камера күзәтүеннән читтә. Балалар һәм яшүсмерләр арасындагы мондый күренешләрне бетерү өчен алдан профилактика чарасы күрелергә тиеш. Җәйге чор вакытында безнең яшүсмерләр районыбызның ял паркларында үзләренең тәртипләрен бозу очраклары теркәлде. Шулай ук җәмәгать урынында төрле җиһазларны вату теркәлә башлады. Шушы Россия Федерациясының Җинаять кодексы буенча безнең 214 маддә буенча яшүсмерләрне җинаять эше кузгатылырга мөмкин. Һәм яшүсмерләр полициягә чакыртып учетка куелачаклар. Хөрмәтле әтиәниләр, сезгә тагын бер кат искә төшереп үтәм, балалар белән, яшүсмерләр белән тагын бер кат сөйләшергә, алар тышка урамга уйнарга чыгыр алдыннан тагын бер кат яшүсмерләр белән әңгәмә корырга, нәрсә тәртипләре турында тагын бер кат сөйләргә. Безнең шулай ук административ кодекс нигезендә
7.17 мәддәсе буенча повреждение или уничтожение чужого имущества дигән мәддә каралган. Шуның буенча яшүсмерләр тәртип бузган очракта әтиәнигә зур күләмдә штраф салына һәм яшүсмерне полиция бүлегенә чакыртылып учетка куелачак. Шулай ук искә төшереп үтәм, безнең урамда яшүсмерләр Татарстан кодексының 71-нче бүлеге буенча кичке 11-дән иртәнге 6 сәгатькә кадәр яшүсмерләр әтиәниләрдән башка йөрергә тиеш түгел. Полиция хезмәткәрләре белән тоткан очракта әтиәнигә административ беркетмә төзелеп, аны безнең балык булмаган балалар комиссиясында карала һәм штрафка тартыла әтиәни. Тиз әзерләнүче Вермишель кабы чүпләр арасында иң күбе. Балалар аны пешермичә коры килеш ашарга ярата. Моның белән сәламәтлекләренә күпме зыян салганнарын алар әле аңламый. По поводу лапши быстрого приготовления, в народе известным как доширак, как известны как роллтоны, которые дети очень любят кушать. Я знаю, в основном они еще любят кушать сухую, а не приготовленную. Так поверьте, это еда фастфудовская, по-другому быстрого питания. Это единственный его плюс, в остальном это только очень плохая еда, его нельзя кушать. Дорогие мои дети, не вздумайте это есть. Почему? Потому что это очень плохо влияет на желудочно-кишечный тракт. Это в первую очередь вызывает гастриты, язвы желудка и 12-перстной кишки, нарушение обмена веществ. И в связи с тем, что там содержатся такие вещи, как глутамат натрия, который усилитель вкуса, пищевая добавка, она вызывает еще больше, хочется его после них это кушать, хватает всего лишь вот этой еды, пустышки еды, грубо говоря, на час-полтора, не больше. И после этого и хочется его еще, который приводит к тому, что из-за калорийности пищи к ожирению может привести, что многие дети страдают избыточной массой тела и ожирением, и, соответственно, в дальнейшем приводит к проблемам с желудочно-кишечным трактом. Это в будущем скажется на вашем здоровье, в первую очередь. Это потом неприятные обследования в виде проведения ФГДС. Это, соответственно, стационарное лечение длительное время, до 10-14 дней. И постоянное обострение весной-осенью. И все только связано из-за того, что вы не кушаете неправильную пищу. Шушы көннәрдә генә Дәүләт Думасы 18 яшьтән кечерәк булганнарга энергетик сатуны тыя торган закон проектын беренче укылышта кабул итте. Яшьләр эчемлекләрне бернинди чикләүләрсез ала. Аларны сәламәтлеккә барыннан да элек йөрәк-кан тамырлары системасына зыян китерә торган күләмдә куллана диелә документка аңлатма язуында. Закон 2024 елның 1 сентябреннән үз көченә керергә мөмкин. По поводу энергетиков. Это любимый напиток наших детей-подростков, и у мальчиков, и девочек. Сейчас, к сожалению, это встречается и у детей младшего возраста, там 8, 9, 10 лет. Сразу хочу сказать, что как вы понимаете энергетики? Энергетики, вы думаете, он прибавляет вам энергию, повышает вашу работоспособность, умственную деятельность, да, с одной стороны, но не за счет самого себя, а за счет ваших источников организма. Из ваших запасов энергии он забирает. Там содержатся такие вещи, как кофеин, это основа, кофеин, таурин и разные растительные добавки, которые с помощью них забирают вашу энергию. И у вас на этом фоне вы думаете, что у вас хватает сил и времени, да, на 3-5 часов это хватит, а потом на фоне истощения запасов ваших, у вас на истощение, апатия, вам нужно будет больше времени отдыхать. Не хватит сил на этом фоне. Из-за того, что он постоянно искусственно возбуждает нервную систему за счет кофеина, человек становится раздражительным, агрессивным, депрессирует часто на этом фоне. Нарушается сон, нарушается режим. Человеку просто банально не хватает отдыха в этой ситуации. Он начинает на все вдруг раздражаться. С детьми тоже самая картина идет. Они еще больше падки, чем взрослые, потому что если дозировка много не надо на этом фоне. Они когда принимают энергетические напитки, у них сердцебиение начинает еще быстрее работать. И, соответственно, ухудшение, пагубное влияние энергетических напитков на организм быстрее происходит, чем у взрослых.
Жәйге каникул вакытында балалар тулысынча ата-ана тәрбиясендә. Аларның нәрсә эшләве, кайда баруы, ничек туклануы да контрольдә булса яхшыга гына. Питание правильное – это обычно домашняя пища. Дома приготовлено мамой или папой, или вместе сообща. Самое главное, не забывайте, дорогие дети, что надо питаться своевременно, не кусочничать, там, перекусами не заниматься, а полноценно. Раньше был как завтрак, обед, ужин, полдник еще прибавлялся. Самое главное, помните, дети, завтрак – это обязательная основа. Как вы просыпаетесь, в обязательном порядке должен быть завтрак. Там он будет состоять из омлета или из каши на ваше усмотрение. Это основа. Это база вашего целого дня, который вы будете проводить. Кто-то идет подростки на работу в этот день, да, кто-то просто бежит на улицу играть. Но все равно для этого нужна энергия, а для этого нужно полноценное правильное питание. С утра на завтрак в обязательном порядке это каша, омлет, соответственно, чай с маслом, хлеб с маслом. Вот это, соответственно, все должно присутствовать. Обеденное время у вас должно быть легкий салат, соответственно, первое в виде супа, второе в виде там, картошки с котлетой на ваше усмотрение, соответственно. 4 часа полдник легкий, можно и в виде кисели использовать, можно и просто булочку чаем, можно и фрукты покушать. Ужин максимально мало надо есть, ограниченно. Почему? Потому что организм тоже хочет отдыхать. Многие, к сожалению, не всегда правильно поступают, что завтрака у них нет, обед так, перекус, а вот на ужин по полной программе, когда домой приходят, съедают все, что можно. И после этого ложатся спать. А желудок-то не отдыхает, желудок-то работает всю ночь. Естественно, после этого опять же начинаются проблемы с желудочно-кишечным трактом, со здоровьем и со всем остальным. Поэтому ужин должен быть легкий. Можно легкую, опять же, кашку поесть, можно, в принципе, нежирные сорта какой-нибудь рыбы покушать, как я понимаю, вариант. Ну и перед сном, перед сном можно попить кефир. Это для кишечника будет неплохо. В принципе, полстакана кефира – самый оптимальный вариант. Как раньше в советские времена также давали, ничего страшного от этого не будет. Начар тәрбия киләчәктәге кайгы диләр. Без өлкәннәр балаларга матур үрнәк күрсәтергә бурычлы. Мондый парк, стадионнар да сирәк районда гына. Аңа сакчыл булырга, зыян салуга юл куймаска кирәк. Украинада барган хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы райондашларыбыз ялга кайткач, безнең Саба дулкыннары телерадиокомпаниясына килеп, иҗат төркеме белән аралашып, андагы хәлләр белән бүлешәләр. Аралашу ике як өчен дә урынлы. Алар сөйләгәнне без халык белән бүлешәбез. Тыныч, имин көннәрнең кадере дә бермә-бер арта. Кешелеклелек сыйфатлары да уяна. Бу көннәрдә Шәмәрдәннән Инар Фазылҗановның хәрби ялы дәвам итә. Мобилизация буенча хәрби белән Раилә Галявина аралашты. Инар Шәмәрдән егете. Шушы 42 яшендә ул инде 2 сугыш күрә. Армия хезмәтендә кулына корал алып үтә. Чечня хәрби бәрелешләре аның солдат булган елларына туры килә. Вай, хезмәтемне үземнең Чечняда хезмәт иттем инде. Икенче компания вакыты иде. 2000дә киттем армияга, 2002дә кайттым. Ел ярымын хезмәт иттем шунда. Башта Астраханда булдым. Анда безне өйрәттеләр дә, аннары калганын шунда хезмәт иттем. Гудермес шәһәрендә. Анда инде сугыш булды. Ну, анда икенче төрле сугыш. Монда бит инде хәзер техника вакыты бөтен нәрсә. Хәзерге современность бар, а без ул вакыттан ди түгел. Тоже шул ук танклар, но ондай дроннар, ондай нәрсәләр юк бит инде. Анда. А монда бөтенләй икенче. Монда бит инде современный вакыт хәзер бөтен нәрсә кнопкадан гына. Утлы елларны исән-имин кичеп, тыныч тормышта әнисе, туганнары белән әйбәт кенә яшәгән бер көндә Инарларның йорт капкасын кагып повестка китерәләр. 2022 елның 29 сентябреннән мобилизация дулкынына эләгүен килешеп кабул итә егет. Әйберләрен җыеп, хәрби комиссариатка төшә. Ул көннән соң инде менә 2 елга якын вакыт үтеп бара. Шул арада 4 тапкыр ялга кайту мөмкинлеге була. Үзен егетләрчә тота, зарлануны белми. Пока Аллага шөкер инде яраланмаган, таза сау, тамак тук, гуманитар ярдәмнәргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Гел килеп тора. Саба районы айрым әйтәсе килә Саба районына, Саба Теләшче районына. Бүтән районнарда аптырап сокланалар безнең районнан.
Саба районына бик зур рахмат әйтәсе килә. Саба теләшче, без Саба теләшче. Ошлар да килә, бөтен тәм-томнар да килә, баллай берләр дә килә, бөтен тушонкалар, консервы, бөтен нәрсә килә. Аллага шөкер ансысы. Тамак тук. Нык тазалык кына кирәк. Бик әйбәт, бик әйбәт. Балаларга бик әйбәт, язганнарга язалар. Письмо солдату дип матур-матур теләкләр белән. Шуларны җыеп барып барабыз. Башта кесәдә йөртәбез, аннары укыганнан соң кыстырып куеп җыеп барабыз инде. Хайран җыелды инде ул минем. Бер 20-30 бардыр инде, алай гына булса. Саба районының гуманитар ярдәмнәре хәрбиләргә барып җитә. Аларны айруча сөендергәне техника. Хәрби хәрәкәт барган урыннарда ноктадан ноктага күчү, кирәк җиргә барып килү кебек көндәлек эш мәшәкатькә тимер ат беренче сорау белән тора торган кискен мәсьәлә. Менә район башлыгына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Гел машиналар биреп тора. Ничә машина бирде инде хәзер? Аллага шөкер, туда менә үз кирәкләргә даже тылга чыккач та йөртергә машиналар бар. Гел андый ярдәм, менә шун ярдәме бик әйбәт. Әле менә ай ярым элек бик әйбәт машина алып килделәр, малайлар кайтып алдылар. Бик зур рәхмәт Рәис Нургалиевич сезгә. Инарлар дивизиясы Гаубичный расчет исеме белән атала. Ул үзе Гаубицев пушкасына снаряд кертеп, шуны аттыра, ягъни дасыльный вазифасында. Гомумән яукырында эшләр барысына да бердә йөкләнә. Синеке, минеке юк ди үзе. Без огневиклар дип аталабыз инде, номер расчета. Мин дасыльный инде. Булай расчет буенча анда кем ничек нәрсәсен эшли ала, үзенең бер-беребезгә булышырга тырышабыз инде. Булай 6нчы урынга күченәбез булып чыга инде менә ха. Инде хак. Булай шәһәрдә торган юк, посадкада инде. Орудиебез ерак тормый инде үзебездән. Бу күп булса шул 30 метр инде. Төннең төрле вакытында чыгып атыр вакытлар, аткан вакытлар була, шул атасын чыгып. Булай башта бер күз җыклый, аннары икенче күз җыклый инде. Бер атна тегендә передовойда, бер атна тылда. Шулай иптәшләр белән алмашып торабыз. Менә ул передовойда вакыт ничек уза? Уза шул көтеп торасың инде. Тизрәк инде. Бүген четверг, бүген пятница дип, тизрәк, бүген алмашабыз инде дип, я Аллага шөкер дип. Аннары чыгып киткәч, хәерле юлларын үз-үзеңә дугаларын укыйбыз дагы инде, әкренге чыккач, анда уф дип сулап куясың дагы инде. Гел дежур инде, гел дежур. Төннең любой вакыты дигән шикелле гелни. Анда йокы. Йокы юк дип йоклап аласың инде, әзгенә дәген. Кай вакытта була инде тыныч төннәр. Төн бер нәрсә дә булмаган, менә әйбәтләп йоклаган вакытлар инде. Бар, бөтенләй йокламаган вакытларда төрлесе бар инде. Әйе, никадәр генә куркыныч, фаҗигаләр, җимерелүләр, югалтулар булмасын, бу урыннар хәрбиләр өчен тормыш кыры. Тормыш булгач барысы да була дибез. Инарның да хәрби хезмәтенең якты истәлеге булып калыр мизгел булган. Ул яукырында сыйныфташы Гөлназны очрата. Кыз медицина батальонында шәфкать туташы, яралыларны госпитальгә озатучы. Классташым шунда 1 ел хәзер медицинский батальонда эшләй, Гөлназ. Безнең бер урамнан без күршеләр почти 3 көнне йөрт торабыз, шунда чыраштык. Көннәрдән бер көнне бер малай күреп кайтканда, менә сиңа зур сәлам дип фотографияга төшкәндә инде, менә мин анда барам ди, сине обязательно алып барам ди. Алып китте. Шунда чыраштык без. Аннары менә 2 атна элек минем бер атна калган отпускыга ул звонитте дә, тылдайым мин. Әкрен генә узып барганда юлга чыктым да сөйләшеп тордык менә. Бар инде күңелләр бөтенләй тулып китә инде. Тулган күңелләрне юатырга егетләргә Саба якташлыгы да бик булыша. Ничек кенә дигәндә дә алар биредә бергә, бер составта хезмәт итүе күп мәсьәләләрдә булыша. Безнең батареяда иң күбе Саба районы. Аллага шөкер, әйбәт яшибез инде. Төрлебез төрле инде, бар-бер инде бергәләп инде. Саба районыннан безнең күбрәк Саба районыннан тора. Безнең 3нче батарея. Симет авылында менә кайттык отпускыга.
Кешегіне барып қайттым әлі аны көрерге. Симетлер бар, анда Иләбәр, Ұлыяз, Шамарданнан біз жидікші, Саба, бүтін Мишән, бүтін Саба районы инде. Сугыш бер ноктада гына бармый. Шәһәрләр яулана. Безнекеләр алга омтыла. Бу үз чиратында яңа урыннарга күчү белән аңлатыла. Сватово, Горецкий, Новоселовка, Авдеевка җирләрендә төпләнеп яшәп, хәзер менә тагын яңа урында күчтеләр безнекеләр ди Инар. Отпускысыннан соң ул яңа урынга киләчәк. Авыр инде ансыз. Бер җиргә генә яланып бетәсең бит тәгән инде. Күченеп, тагын күченү дип әйткәч, барып, казып, тагын казыйсы бит инде. Булай казып, бер көндә эшен битерәбез. Тигеннән әйберләрен сүтеп алып китәсезме? Әйе. Кайбер вакытта бик күп сүтеп тә тормыйбыз инде. Сүтәбез инде, сүт алган. Машинага тий алган. Күпме дәвам итәр бу көннәр? Кешелекне шушы сорау гына борчый. Хәрбиләр дә бу сорауда билгесезлектә. Аларның да бар теләге тизрәк бетсен иде бу хәрби операция дигәннәре. Билгесез. Ансын сугыш бетүен билгесез. 24-не анда булабыздыр инде. Белмибез бит әле. Инде 2 яңа елны үткәрдек. 3-нчесендә өйдә үткәрергә инде ансы, конечно. Белмибез бит әле. Бетсә әйбәт булыр инде. Бетереп кайтасы килә инде. Менә шунда гына беләсең инде. Гражданканың рәхәтлеген иң яхшысы шул икән. Тынычлык кирәк. Тынычлык кирәк инде. Көнләшеп торасың инде. Кем монда яшәгән, кем анда сугышта түгел. Язышабыз бит инде. Менә мин шунда дип. Син тегендә. Шунсы гына шитен инде. Санаулы көн тиз үтә. 25 июньдә Инар Фазылҗанов тагын хәрби дуслары янына юл ала. Хәерле юллар булсын. Кабат шатлыклы күрешүләр теләп, саубулашып озаттык без дә үзен. В Татарстане начали набор бойцов в новый именной батальон «Батыр», что в переводе с татарского «богатырь». Набирать богатырей земли республиканской начали на прошлой неделе, а завершат уже 1 июля. Основными задачами стрелкового батальона «Батыр» это поддержка военной полиции, охрана и удержание освобожденных территорий. Как и 2 других легендарных именных батальонов Татарстана, Алга и Темер, батальон «Батыр» будет сформирован в основном из татарстанцев, но попасть в него смогут и жители других регионов страны, подписавшие контракт на военную службу в республике. Одним из основных критериев отбора это первое, возрастные ограничения, это граждане до 50 лет. Это первое. Также отсутствие судимости и социально опасных заболеваний, такие как ВИЧ, СПИД, гепатит. Тем, кто подпишет контракт, выплаты будут достигать до 1 000 000 рублей. Перед отправкой всех обеспечат одеждой и тем, что может пригодиться на СВО. Спальный мешок, туристический коврик и аптечка. Уже на этой неделе первая группа богатырей отправится в Самарскую область на боевое слаживание, которое пройдет месяц. Там обучат и стрелять, и оказывать медицинскую помощь. Проходить службу бойцы будут на территории Донецкой и Луганской областей. Татарстан будет оказывать батальону шефскую помощь. Равиль Мукменов, АО «Татмедиа». Безнең иҗат төркеме әзерләгән атна информацион программасы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Тормышта яхшы яңалыклар, уңай үзгәрешләр күбрәк булсын.